Сегодня, 1 декабря, политическая партия «Единая Россия» отмечает 19-ю годовщину со дня своего образования. Партия туган көнен елдагыча сайлаучылары белән бергәләп билгеләп үтә. Фәрит Мөхәммәтшин бу көнне гозерләре белән килгән кешеләрне шәхсән кабул итә иде. Быел пандемия булгач онлайн аралашты. Сораулар төрле. Конституциядагы үзгәрешләр, йортларда сыра, аракы сатуны тыю, районнарда табиблар җитмәүгә кагыла. 95 врачны һәм 12 фельдшерны шул программа нигезендә авылларыбызга җибәрдек. Менә шул мәсьәләне көндәлек безнең штабта карала. Хөкүмәтебездә, кабинет министровта. Мондый аралашу иртәгә дә дәвам итә. Дәүләт думасы, дәүләт сайты депутатлары, министрлар башкалада гына түгел, районнарда да төрле социаль мәсьәләләр буенча халыкның гозерләрен тыңлаячак. Бүген партия вәкилләре республика кан үзәгендә плазма тапшырды. Бер ай элек бу үрнәкне Айрат Фәррахов күрсәткән иде. Пандемия башлангач та партия тарафдарлары, волонтерлар үзәгенә мохтаҗларга дару, азык-төлек таратырга булышкан иде. Партия әгъзалары бер көнлек хезмәт хакын мохтаҗларга күчерде. Аңа планшетлар сатып алдылар һәм күп балаларга, инвалид балаларга бүләк иттеләр. Бүген Петречтән Вячеслав та бу бүләккә ия булды. Я давно хотел планшет. У меня есть, но он старый, уже слабый. Алар фирканың яңа әгъзалары, партия таныклыгы алдылар. Республиканың алга апарыга һәм дә халкыбызга әйтик дөрес матур мөнәсәбәттә яшәргә. Хотелось помогать людям, быть полезным людям республики, возможно, улучшить жизнь. Ә бу егет-кызлар районнардагы конкурста җиңүчеләр. Бүген партиянең Татарстан төбәк бүлегендә 130 меңгә якын әгъза. Алар барысы да партия кушканы үтәп Татарстанлылар белән көндә элемтәдә. Алдагы 10 көнлек дәвамындагы кебек. Фәризә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.